Яшел Үзән районында җыеннар дәвам итә. Бүген икенче көн. Һәм без бүген Күгеш мәдәният йортына килдек. Күгеш авыл җирлеге халкы монда җыела. Эшләрем үземнең бик яратып эшлимен ул эшләрен инде, хобби. Ага. Ниләр бар монда, Гөлсинә апа, сөйләп җибәр әле. Э, кухняда, мәсәлән, э, э, эшләр өчен бияләйләр, прихваткалар бар. Алъяпкыч бар. Һәм шулай ук грелка чәйнеккә. Ага. Детского садика. Вот. Немножко разные, разные. Молодцы, смотрите, какая красота. Үз салым программасы буенча 2023 елда планнарны сайтта карап узарсыз. 2022 елда нәтиҗә ясаганда документлар туплап, 2 елның акчасын суммаларын кушып, юл эшләрен башкарырга аукцион оештырылды.